Пәйгамбәрбез саллаллаһу аеруча басым ясап, күрмәүчеләр турында әйтә. Күрмәүченең ишәген адым җитәкләп барган кешегә дә җәннәт булыр дигән хәдисләр бар. Менә шуңа күрә безнең бүген күзебез күрә, без аның ни хәтле нигъмәт икәнен әле белеп тә бетермибез. Менә безгә Коръән уку бер нәрсә түгел, җайлы гына хәрефен танысаң. Менә бит күрмәгән кешегә шушыны укыр өчен күпме тырышлык кирәк беренчедән, икенчедән аңа махсус китаплар кирәк. Менә бүген инде шушыларны үзебездә бастырып, менә күрмәүчеләрне рәхәтләнеп менә күңел күзе белән Коръән уку дигән акция бара. Аларны без менә шушы дәреслекләр белән, Коръәннәр белән тәэмин итү итәргә ярдәм итү дигән акция бара. Менә моның күпме савап икәнен әле без күз алдына да китерә алмыйбыз. Мин бер китапмы, ярты китапмы, гаиләм белән бер китапмы дип, ничек кенә булса да, Аллаһ Тәгалә безнең мөмкинлекне белә. Менә шушы күркәм акциядә катнашсак иде барчабыз да.